Бик күпләрегез Төркиядә Яңа елны ничек бәйрәм итәләр дип сорый. Хәзер шул турыда сөйләп китәм. Төркия мәктәпләрендә Яңа ел бәйрәме, Кыш бабай, бүләк бирешү дигән әйбер юк. Монда нибары 1 гыйнвар көнне ял итәләр, ә кышкы каникул үзе гыйнварның ахырына туры килә. 4 ел элек Төркиядә матур чыршы, уенчыклар һәм Яңа ел атрибутикасын табу мөмкин түгел иде, ләкин күчеп килүчеләр арту сәбәпле хәзер инде сатучылар да, сайлау мөмкинлеге дә артты. Мин аралашкан төрекләр арасында Яңа ел таңын каршылау, өстәл әзерләү дигән әйберне ишетмәдем. Бер танышым гына әйтте, мәсәлән, кола һәм чипсы алып телевизион шоу карарга мөмкиннәр имештер. Бәлки башка очракларда бардыр, мин белгәнем менә шул. Шулай ук традицион төрекләр арасында чыршы куючылар юк дип беләм. Ләкин инде заманага ияреп, балаларына кәеф тудырырга теләүчеләр чыршы куярга мөмкин. Шунысы кызык, Санта-Клаус тарихы изге Николай тарихыннан башланган һәм аның чиркәве Анталиядә Дәмрә шәһәрчегендә урнашкан. Санта-Клаус төрекчә Ноэль баба була. Ул христиан дине белән бәйле булу сәбәпле төрекләрдә бик мөһим фигура саналмый. Кыш бабай образы да Советлар чорында уйлап чыгарылган һәм 90нчы елларда популярлык казанган бер герой. Сез бу турыда белә идегезме? Чыршы дигәннән төрекләрдә агач түгел, аерым бер чәчәк бар, Яңа ел белән бәйле булган. Бу турыда икенче рилста сөйләрмен. Төрекләргә бер дә ял эләкми икән дип уйласагыз, ялгышасыз, чөнки алар дини бәйрәмнәрдә зурлап бәйрәм итәләр һәм озаклап ял итәләр.